еллык тарихы да юк. Бу 26 нчы елларда төзелгән, 27, 28 менә шул өч ел эчендә төзелгән. Калатау 26 нчы елда теге колхозлар оешыр алдыннан кешеләрне монда күчереп утырталар. Аннары соң иң беренче бер, бер урамына утыралар халык җыелып инде. Килеп утыра инде. Аннары икенче урамы. Каян килә инде алар? Алар киләләр Шытсудан иң беренче. Менә Сәрә апаларның урамына Шытсу ягыннан киләләр кешеләр һәм ул Шытсу поселкасы дип йөртелә башлый. Аннары икенче урамга, менә шул Илһамнар торган урамга киләләр. Ансысы инде Юлбат, анда инде Юлбат авылы халкы күчерелә. Һәм ансысы Юлбат поселкасы дип йөртелә. Да җирләр эшкәртү, басуларны сукалау нитү менә шундый ну, эш буенча күчерелә инде теге авыл хуҗалыгын күтәрү буенчадыр дип аңлыйм инде мин. Ике авыл, ләкин берсе Калатау, берсе Сигез Балан бит инде картада шулай күрсәтелгән, име? Ә инде яшәү, эшләү һәм халык белән аралашу инде бер авыл халкы кебек инде, ике авыл кебек түгел монда. Менә шулай итеп яшиләр. Халык үзара дус яши инде, ярдәмләшеп яши. Альбомнар булдырырга куштылар инде, мәктәп тарихларын барларга куштылар. Ул вакытта элеккеге укытучылар исән иде әле, Шәфига апа һәм Рауза апа. Һәм инде мин шуларга мөрәҗәгать иттем. Мәктәп тарихында, авыл тарихында алар монда урманнар булган була, урманнарны, агачларны төпләп, шулай итеп кешеләрне күчерәләр. Ә менә бу Йосыф аланга Теникидән күченә халык, Теники поселкасы дип атала. Колхозлар барлыкка килгәч, Йосыф Алан белән Калатау алар икесе бергә берләшәләр. Ну, бер колхоз булып. Утызынчы елларда инде. Утызынчы елларда. Монда халык күп яшәгән, аның күбесе күченеп киткән. Мин белмәгән, менә шунда шул яшидер, е монда шул яшәгән дип, монда халык күченеп киткән күбесе инде теге соңгы вакытта эшләр бетә башлагач, колхозлардан соң инде, ну инде теге яшәргә дә кирәк бит, юлсызлык инде, Ераклык районга бит инде күп кеше нигезе нигезе белән чыгып киткән. Юл юк иде инде иң беренче. Аннары юллар күтәрелде. Аннары мәктәп бик иске зданиедә инде. Аннары теге бернинди ну инде бик нык үзгәрешләр булды инде без килгәннән соң 30 ел эчендә инде. Элеккеге авыллар ничек булган, монда шулай. Таулар шаулый җилләрдә, килү күрешү көен. И минем туган авылым, и минем туган илем. 72 елның 28 августында эш, эш башлады. Инде медпунктлар төзелмәгән ие, кеше йортында инде шуны арендага алып, шулай иттереп эшләдем. Менә монда күршедә генә эшләдем. Аннан соң яңадан медпункт төзеделәр, анда эшләдем. Аннан соң яңадан өч пунктта эшләдем. Менә монда яңаны салдылар, анда да эшләдем әле. Анысында күп эшләргә туры килде дип калдымы соң? Юк, юк, монысында яңасында бик әз генә эшләдем. Тиз үтә икән, төрле хәлләр булды инде. Үз машинам белән 24 ел буе машинада йөрим, үз машинам белән дә авыруларны ташыдым. Ярты юлга скорый килеп, шулай да тапшырдым. Эш катлаулы ул вакытта инде. Ул вакытта бит инде үзегез беләсез, ни, ат белән инде, ул вакытта машина тек башта, башта инде, баштарак инде. Катлаулы эшләдек инде, тырыштык. Ат белән йөрү инде, ат чанасында да бәйләгән чорлар булды, өйдә дә булды инде. Үзем мин инде акушерский отделениене бетердем. Аны яхшы беләдер идем. Һөнәрне сайладым икән дигән чакларыгыз булдымы? Юк, булмады, бер дә булмады, булмады, булмады. Мин аны бик яратам. Әйтәм бит, кызым да шул юлдан китте. Икенче кызларым энергияне бетерделәр, малай үстердем. Аларга высшее образование бирдем инде барсына да, барсы да эш урында, әй, үзләренең урыннарында эшлиләр. Кеше бик уважать итте. Әле үзем һаман да эш эшләм, пенсиядә дигән сүз түгел. Мин әле КФК, глава КФК булып эшлим. Без кишер чөгендер үстерәбез. Булыш әле дисәң, бөтен халык булышты. Хәзер дә шулай күршеләрем бик әйбәт, Аллага шөкер. Бик, бик матур. Шәһәргә барсам, име, әйдә, кызым, кайтыйк, дим, кайтып куныйк, дим, име. Авылда һавасы да бар. Мин яратам бик чәчәкләр, чәчәкләр үстерергә. Эш шөгыль күп авыл җирендә, эшләгән кешегә. Киттем, бер үзең генә сары көтү көтәсең, көтү көткәндә шушылай иттереп аска карап, вакыт уздырырга да кирәк, йөри башладым тагын инде. Иң беренче Мәртен басуында чүлмәк ватыклары таптым. Шуннан соң җыя башладым чүлмәк ватыкларын, чынаяк ватыкларын, тәтәй дип әйтим инде. Шуннан кызыксынып киттем. Караклар юлында да таптым. Аннары әти әйтәдер, мәрхүм, икешәр басуда ни чыга дип. Чүлмәк ватыклары дип. Бездә аны хәзер күн яп дип сөйләшәләр. Сораган идем, Раиф абый, сугыш вакытында болар яшүсмер балалар булганнар инде, ат белән сука сукалаганда ни күн кисәкләре чыгадыр дип әйтәдер. Бу теге русча әйткәндә консервироваться ителгән җир астында кул белән тотсаң тарала дип. Шуңа күрә күн заводы булган дип. Аннары менә бу Калатау зираты аерым, Бишуалан зираты аерым, Калатау зираты янында кирпеч заводы булган. Бу кирпеч заводындагы кайчан булганын белгән кеше юк. 2005 елдан бирле эшлим. Мин эшләү дәверендә олылар һәм балалар белән бик күп чаралар үткәрдек инде. Менә быел гына әле без Чишмә бәйрәме үткәрдек олылар белән. Анда балалар да төште инде, кунаклар кайтты. Бу инде безнең шушы клубка йөрүче өлкән буын вәкиле Рәфис абый эшләде инде ул чишмәне үзенең тырышлыгы белән оештырып чыкты. Менә ул безнең вафат булгач, без аны искә алу кичәсе шикелле итеп оештырдык инде. Ул безнең чарабыз Шилтерәп ага чишмәбез дип аталды. Әлбәттә, бу халыкка бик ошады. Матур көндә үткәрдек без аны. Аннары соң инде менә шушы кичке уен проекты Утырайык әле бүген кич дигән чара үткәрдек. Ансы клуб янында үткәрдек инде. Ул элек инде олылар белән шул клуб артында үткән булган инде. Без аны тагын шушы клуб артында үткәрдек ул чараны. Оныта алмыйм, онытмыйм авылым урамнарын, хәтер буйлап еракларга сузыла торганнарын. Шул колхозда эшләгәнгә күрә безгә шушы йорт бирелде. Рәхмәт. Шушы йорт белән тәэмин иткән өчен. Шул көн саен шулай төшеп эшләп йөри инде. Мин Юлбатка төшеп эшлим, ул монда гына эшли инде, авылда гына. Балалар Юлбатка садикка йөриләр. Шөкер, быел газ керде. Быел беренче тапкыр газ белән эшләп карыйбыз инде. Ничек булыр? Электр белән бераз түләүгә нәрсәләр килде инде. Авырлыклар. Без икебез дә электән шәһәрне яратмадык. Районны да яратмадык, шәһәрне дә яратмадык. Без электән авыл кешесе булгангамы инде? Инде менә шушы авылда туып үстем. Күрше авылга кызлар янына йөрдек. Шуннан таптым хатынды, име, тормыш иптәшемне. Шулай итеп башы булдык. Тора-бара балаларыбыз, Аллага шөкер. Шушы колхозларда эшләп, авылларны яратып, авылдан китәсе килмәде, электән, яшьтән. Шундый йортлар салып бирделәр, тырыша торгач. Озак көтмәдек без, ел ярым. Ел ярым киләсе булды микән? Хәбәр килде дә. Тиз арада хәбәр килде инде. Бер ел да булмады, салып та бирделәр. Шул икебездән колхозда булганда да инде. Җирендә рәхәт инде, саф һава, тынычлык. Авылның минусы шул, юл гына юк. Рәхмәтемне белдерергә сүзләрем җитми минем. Кырларың, урманнарың, күк күңелең иркен синең. Мәчет төзедек 2007 менә 15 ел инде. Мәчет төзегәнгә ишелми дә, аумый да. 5 елда фундамент төзедек без аның. 2006 елда стенасын өйдек без аның. 2007 елда түшәмнәре белән түбәсен наконец керелде. Рәис Нургалиевич үзе төшеп, яңа ел алдыннан 27 декабрь ел астык без аны. Гөрләтеп, шаулатып. Гомер аккан сулар димә, искән җилләр димә, бәгырем. Белеп килдек якты бу дөньяга, җирдә яшәүләрнең кадерен. Гомеркәйләр әрәм үтә димә, уйлар авыр чакта кадерлем. Килгән сынауларны сабыр гына үткәрербез әле һәрберен. Безнең гомер узды инде димә, юк узмаган әле алтыным. Яшиселәр һаман алда әле сүрелмәгән яшьлек ялкыны. Син булганга гөрләп бара тормыш, син булганга гына өй ямьле. Искә алып яшик әле шулай матур узган һәрбер көннәрне.